Галимжан Гыйльманов. Табылдык хатлар. Алтынчы бүлек. Туган яктан китү жанның бер өлешен югалту ул. Таһир исә туган ягында жанының бер өлешен генә түгел, бу жан дигәннәрен бөтенләйе белән калдырган булган ахры. Ул хәзер менә шул жанын эзләп кайтып килә. Кайтышлы юк әнкәсенең каберенә кирип чыгарга булды. Аның вафатыннан соң беренче кайтуы Таһирның. Күмәргә дә кайтмады бит. Аннан соң да бөтенләй бүтән дөньяда бүтән гам белән яшәде шул ул соңгы елларын. Жансыз тормышта яшәде. Ләкин әнкәсенең кабере өстендә дә Таһирның жан әсәре күренмәде. Зират аны үлем тынлыгы белән каршы алды. Әнкәсенең рухында туймады ул. Аны бу минутта бүтән рухлар, жаннар, әрвахлар ташлап киткән иде. Ташларлар да шул. Кем ул хәзер? Адәм затымы, әллә иблис тукымыннанмы? Хак мөселманнан ни нәрсә калган аңарда? Өрәк. Менә кем ул? Жансыз, кыяфәтсез, бәхетсез бер бәндә. Әнкәсе дә бер авыз сүз сөйләшмәде. Үпкәләгәндер, рәнҗегәндер шул. Бәлки аның ятим рухы улының адәм карамаслык кыяфәтен җәрәхәтләнеп, кутырга каткан йөзен күреп торгандыр. Бәлки Зөһрә кебек ул да Таһирны танымагандыр. Ана булып та танымагандыр. Зираттан чыккач Таһир туганнан туган тиешле абыйларына китте. Әнкәсен соңгы юлга озаткан кеше ул. Бу хакта Казан урамнарының берсендә 100% бәрелешкән авылдашы хәбәр итеп киткән иде. Шуңа күрә Таһир аңа бик рәхмәтле, әйбәт кеше ул, кешелекле, туган жанлы. Әмма бу юлы Хөсәйн абыйсы Таһирны салкын каршы алды. Шулай да бер начар сүз дә әйтмәде, кырында карамады, шундук өенә, күңеленә сыйдырды. Аякка басканчы, башлы күзле булганчы үзләрендә яшәп торырга кушты. Өстәлдәге сыйлар янына аракы шешәсе чыгып утыргач, Таһир йөзен чытты. Хөсәйн абыйсы да эчми башлаган икән. Ул бик тиз аңлап алып, шешәне җәһәт кенә өстәл астына төшереп җибәрде. Сүз сүзгә ябышмады. Таһир төшенеп алган иде инде. Аның үксез жаны туганнары янында да юк. Юк. Бу хакта белгәч ул артык борчылмады да. Хөсәйн абыйсы йортында бер атналап яшәгәч, салы җыеп биргән акчага бер кат киенеп, чистарынып, түзәнеп ясанып алгач, ул Түбән Камага китәргә булды. Аның югалган жаны бәлки шундадыр. Шундагы бер кайын агачына яисә миләш куагына эләгеп калгандыр. Бәлки Кама яр буенда яшь сыгып, моңсуланып утырадыр. Ләкин шәһәрдә аны кочак җәеп каршы алмады. Таһир тегендә сугылды, монда сугылды. Әмма аны яннарына сыендырырга теләүче кешеләр табылмады. Элекке жан дусларыннан бер кем дә калмаган. Наил дә өйләнеп, Себергә китеп барган. Ә кайчандыр исәнләшеп йөргән таныш-белешнең үз борчулары да баштан ашкан. Урам шатында бу башны алып каягына улагырга инде дип аптырап басып торганда, Таһирны кемдер дәште. Тавыш иясен эзләп, ул як-ягына каранды. Әмма халык арасында бер генә таныш йөз дә күренмәде. Шулай да бераздан юкка гына гәүдәле, аппак чәче өстеннән җыйнак түбәтәй кигән, шундый ук ак сакал мыектан бер картның җилфер-җилфер үзенә таба килүен шәйләп алды. Бәй, бу бит Хәсәншә ага. Хәсәншә остаз. Училищеда рәсем сәнгатеннән укыткан атаклы рәссам. Нишләп башта ук уйламаган икән Таһир аның хакында? Ә бит ул кайчандыр бу карт рәссамның иң яраткан шәкерте иде. Таһир, Таһирҗан, синме бу? Хәсәншә ага? Сезме бу? Таһирҗан, чынлап та синме бу? Мин? Син шул. Югалган, үлгән дигәннәр иде. Нишләп йөрисең, син исәнмени? Хәсәншә картның сәер сорауына Таһир һич кенә дә үпкәләмәде. Каршы йөгереп барып кочаклап угалды. Мин бу Хәсәншә ага. Менә тотып, шиметеп карагыз. Нәрсә булсын миңа? Шулай да, нык кына үзгәргәнсең икән. Дөнья шактый кыйнаган ахры. Бөтен җиреңдә үзенең эзләрен калдырган. Булды инде. Үзегез ни хәлләрдәсең? Һаман шул килеш икәнсез? Юк, картаярга исәп юк әле. Һаман шундамы? Шунда.
Балалар белән рәсем ясарга өйрәнәбез. Як, сезнең чыгарылыштан соң әллә кем күренми. Үзең хәзер кайда? Кайда дип, әлегә җир белән күк арасында. Менә бу якларга кайттым. Рәсемне ташламадыңмы? Юк, вроде. Күбрәк портретлар ясыйм, карандаш белән. Азмаз графика, пейзаж. Ярый, ансын карарбыз. Авылыңа кайттыңмы? Кайттым. Әнкәй мәрхүмә янында булдым. Анысы яраган. Хәт бераз рухы тынычланыр. Күмәргә дә кайтмадың. Хәсән шага, мин бит... Стоп. Мин сине битәрләргә җыенмыйм. Кирәкми, дәшмә. Бөтен күргән яшәгәнең үзең белән. Нәрсә булганын сорамыйм. Берәр вакыт сөйләрсең әле. Хәсән шага, сез ничек таныдыгыз мине? Мине бит хәзер беркем дә танымый. Кулларым калтыранса да, күзләрем үткен әле минем. Рәссам күзләре. Таныдым, шундук таныдым. Күзләрегез генә түгел, йөрәгегез дә үткен, яшь әле сезнең. Менә син картайгансың, Таһирҗан. Аңлавымча, сиңа эш кирәк. Әйдә минем янга остаханәгә. Әле ул һаман да бармыни, Хәсән шага? Таһир син эшеннән кычкырып җибәргәнен сизми дә калды. Бар. Нәрсә булсын аңа? Алайса иртәгәдән үк эшкә чыгасың. Миндә яшәп торырсың. Җиһан әбиеңнең тагын бер түшәк әмәлләрлек кенә рәте бардыр әле. Шулай кинәт кенә хәл ителде дә куйды. Эш тә булды, торыр урында җайланды. Таһирның күңеле урынына утырды. Жаны тынычланды. Ул бөтен вакытын, көчен, талантын Хәсәншә карт остаханәсендәге эшкә бирде. Бу остаханә төрле хөкүмәт заказларын башкара икән. Ишек башындагы язулардан алып, затлы залларга эленә торган зур картиналарга кадәр язарга туры килә. Таһирның кулы эшне сагынган, иҗатка дәртләнеп тора. Ә күзләре дөнья төсләрен, күңеле хисләргә тоемын онытмаган икән әле. Буларның барысы да төш кебек кенә. Бомж тормышы белән яшәгәндә ул бу төшне еш күрә иде. Имеш, аның каршында иксез-чиксез картина. Таһир шушы картинага тормышны яза. Шунсы гаҗәп. Аның төшергән һәр образы терелеп, жанланып, гадәти кеше тормышы белән яши башлый. Шуңа күрә картина һаман буш, һаман ымсындыра. Таһир хәзер белә, аның жаны иҗатта булган икән. Чөнки ул кулына пумала алгач кына жанының тынычлануын, матур, бәхетле мизгелләр кичерүен тоя иде. Ниһаять, ул жанын тапты. Аны үз урынына кайтарды. Кайтарып бетерде микән? Ә Зөһрә? Казан уртасында серле мөгъҗизалы хат тотып калган Зөһрәне кая куясың? Ярыйла Таһир үз горурлыгына баш бирмичә Түбән Камага качып кытылды. Ә Зөһрәгә нишләргә? Аның жаны бу минутта үзгәләнми дисеңме? Таһир аның янында үз жанының бер өлешен, бик матур өлешен калдырмадымы ни? Ничек кенә Казанга, Зөһрәсе янына ымсынса да, Таһир бөтен күңел җигәрен җыеп тыелып калды. Иртәрәк әле, иртәрәк, элекке кебек тагын Зөһрәнең күңелен кайтармаммы дип уйлый иде ул. Ләкин Зөһрәсе янына кайтып әйтерлек сүзе юк шул әле аның. Тормышы да, горурлыгы да, максаты да юк. Нишләп булмасын? Бердән бер көнне Таһир Хәсәншә картка Казаннан үзе белән ияреп кайткан сүрәтләр циклын күрсәтте. Күрсәтмәде дә. Менә күз төшерегез әле, булар Казанда шакта ясаганнарым дип кыйынсынып кына тоттырды да үзе каядыр чыгып китте. Шулай озак кына югалып йөрде. Ул остаханәгә кайтып кергәндә, алар белән эшләүче ике оста агач юнып пыяла кисеп, Таһирның рәсемнәрен рамнарга урнаштырып булашалар иде. Нишлисез сез? Дип сораганын сизми дә калды Таһир. Кушканны эшлибез, картлаш һәр сүрәтне рамга урнаштырырга боерды. Күргәзмәгә җибәрәбез ди. Бәхет елмайды сиңа, Таһирҗан. Шунда Хәсәншә ага үзе кайтып керде. Ул тын сулышын тигезләгәнче Таһир сорап өлгерде. Хәсәншә ага, нишләтәсез буларны? Күрмисеңме? Казанга әзерлибез. Нинди Казан? Ни өчен? Күргәзмә өчен. Күргәзмәгә җибәрәбез синең бу циклны. Нинди күргәзмә? Ярый, анысы чорт с ним. Беләсеңме син кем? Кем? Син талант, гений. Хәтта бу хакта синең үзеңә әйтергә ярамый бугай. Мин берни дә аңламыйм. Беләсеңме нәрсә? Синең бу эшләрең бөтен дөньяны шаккаттырачак әле.
Каян таптың бу образларны? Бу типларны каян эзләп таптың? Бу бит ошыш, мөгъҗиза, портрет төшерүдә переворот, революция ясагансың бит син малаяктыгы. Шуны төшенәсеңме? Әллә һаман күзле бүкән кебек аңгырайып торасыңмы? Берни дә аңламыйм, ей-богу. Аңламыйсыңмы? Юк. Менә кара бу портретка. Бу бит шын портрет түгел, бу бит символ, заман символы. Бу кадәр шартлылык, фантазия. Әмма шунысы гаҗәп, ул тормышның үзенә караганда да шынрак сурәтләгән. Менә бит хикмәт нидә? Менә монысы күзләренә кара. Әнә, син бит егеткәй бу күзләрдән жан суырылып чыккан вакытны тотып алгансың. Күрәсеңме? Әнә ул. Әнә жан бөртеге. Монысына кара. Моңа кадәр бәхет белән бәхетсезлек бергә яши алмый диләр иде. Синдә алар бергә. Алар дуслар, алар туганнар. Алар айрым-айрым яши алмыйлар. Сүрәттә яңа фәлсәфә бу, яңа дин, если уж на то пошло. Эх, син, Таһирҗан, ярый кайттың әле, сөендердең картлашының жанын. Рәхмәт сиңа, балакай. Таһир Хәсәншә картны танымады. Ул шундый матур иде бу минутта, яшь иде, бәхетле иде, канатлы иде. Бер сүрәттән икенчесенә ошып йөргән кебек бу сабый күңелле картны кочаклап аласы килде Таһирның. Хәсәншә картны туктату мөмкин түгел иде. Аңламасаң, бик аңларсың әле. Син аңламасаң да ярый, син эшләгенә, иҗат ит. Аңларга тиешлесен без аңларбыз. Аңлатуын да аңлатырбыз. Син беләсеңме мин каян кайттым? Менә әле генә каян кайттым? Юк, белмисең. Почтага барып килдем. Казанга телеграмма суктым. Үзәк күргәзмәләр залында замандаш портреты дигән халыкара күргәзмә ачыла. Шуңа синең исемне җибәрдем. Күптән бер кеше сорыйлар иде. Ул дәрәҗәдә куярлык рәссам булмагач хәбәр итми тордык. Менә бүген синең исемне атап кайттым. Таһир барыбер берни дә аңламады. Аңламаса да бик рәхәт иде аңа. Ул рәхмәттән башка бер сүз дә белми иде бу минутта. Рәхмәт, Хәсәншә ага. Рәхмәт? Без рәхмәт әйтергә тиеш сиңа, Таһирҗан. Ходай Тәгалә мәрхәмәтенә ирешкән җан бит син. Кулыңнан да аның фәрештәләре йөртә. Югалма бүтән. Үтенеп сорыйм. Син безгә кирәк, халыкка кирәк, кешелеккә кирәк. Хәсәншә ага, Ходай Тәгалә сүрәт ясарга кушмаган бит. Нашар ясарга кушмаган ул беләсең килсә. Кеше сүрәтен иләмсез, ямсыз, мәнсез итеп ясаганнарын күргәндә, сүрәт ясаудан тыйган, шул гына. Син әйбәт ясыйсың. Синең эшләрне күрсә, Ходай Тәгалә сүрәт ясауны тыймас иде билләһи. Мин шуны гына беләм. Туфракка төшкән орлыктан айырмалы буларак, кеше күңеленә төшкән орлык һәр шакшытып чыга. Синең күңелең уңдырышлы булган, орлыгың тук, үсентесе көчле егәрле булган. Шул. Миңа хәзер нишләргә соң, Хәсәншә ага? Берни дә эшләргә кирәк түгел. 150 эшеңне рамнарга урнаштырып, пыяла белән каплыйбыз да Казанга җибәрәбез. Каталогын үзем төзим. Бу циклга исем уйлап табасы гына кала. Нинди исем? Шундук хәтергә сеңеп кала торган булсын ул. Алайса, уйлап торасы да юк. Салы, кирпеч, шүлмәк, бөке, люмин һәм башкалар дип кушыйк. Шулаймы? Булар кушаматлармы? Кемнәр соң алар? Алар минем дусларым, урам сукбайлары, үксез, әмма гырур жаннар. Хәсәншә карт башын кискен күтәреп сынаулы карашы белән Таһирга төбәлде. Шулай да каян килеп чыктың син, Таһирҗан? Шушы салы, кирпеч, шүлмәк, люмин, бөкеләр яшәгән тормыштан кайттым мин, Хәсәншә ага. Тормыш мәктәбеннән дисәм кеше көләр. Хәсәншә ага, менә сезнең кебек, безнең кебек кешеләр күрми торган тагын бер тормыш, дөресрәге тагын бер яшәү яссылыгы бар бит бу җир өстендә. Анда да кешеләр яши. Ул тормышның да үз кануннары, үз борчулары, үз бәйрәмнәре бар. Андагы жаннарының бәлки өрәкләрнеңдер. Бу безнең җир белән бер бәйләнеше дә юк. Документлары да, гаиләләре, туганнары да юк аларның. Хәтта язмышлары да юк. Мин бу циклымны әнә шул тормыштан төшереп алып кайттым.
Тик сез бу адәми затлар өчен әхлак, йола, иман, вәгъдә, сүз, сүрәт юк икән дип уйламагыз. Алай уйласагыз, бик нык ялгышырсыз. 6 татар яшәдек без. Бер гаилә булып яшәдек. 6быз 6 яктан, 6 тарафтан. Алар мине үлемнән алып калдылар. Җир астыннан йолып, якты дөньяга күтәреп чыгардылар. Минем тамагымны туйдырдылар, өстемә җылы кием бирделәр. Вакыт җиткәч, соңгы акчаларына мине юлга әзерләделәр. Көне-төне йорт сүтеп, шешә сатып алган акчаларына паспорт юнәтеп бирделәр. Ләкин бу гына түгел әле. Алар миңа 7 ел югалтып йөргән мәхәббәтемне табарга булыштылар. Бит алар моның өчен миннән берни дә сорамадылар, Хәсән шага. Беләм, бу дөньяда сорыйлар, бугазыңа басып сорыйлар. Ул дөньяда сорамыйлар. Анда изгелек гадәти хәл. Ул дөньяда сорар әйбер дә, бирер әйбер дә юк. Анда кеше я бар, я ул юк. Таһирның күзләре генә түгел, күңеле яшькә тыгылды. Ләкин сөйләнәсе сүз сөйләнеп бетмәгән иде әле. Менә ул күз төпләренә тибеп чыккан яшь тамчыларын күлмәк җиңе белән сыпырып алды да, баягы сүзен дәвам итте. Беләсеңме, Хәсән шага, мин күпмедер вакыт төшемдә яшәгән кебек булдым. Ниндидер хыялый, әмма үтә дә котсыз бер дөньяда яшәп алдым. Анда туктаусыз көрәш бара. Иман белән имансызлык, сафлык белән фахишәлек, горурлык белән ялагайлык арасында кискен көрәш бара. Анда да кешеләрнең исабы юк, әмма югалган кешене анда эзләп тормыйлар. Балалар тиз картаялар, кызлар сафлыкларын сабый чакта ук югалталар. Мин яшәгән дөньяның бу ягы да бар иде, Хәсән шага. Ул ягында күрдем. Әмма барыбер бомжлар бер вакытта да йыгылган кешегә тимиләр. Карт-корының соңгы телемен тартып алмыйлар. Сабыйларны рәнҗетмиләр. Мохтаҗларга ярдәм итәләр. Алар дуңгыз ите ашасалар да, намаз укыйлар, аракы эчсәләр дә, мәчеткә хәйр илтәләр. Менә шуларның барысында шушы сүрәтләремдә алып кайттым мин, Хәсән шага. Мин сине аңладым, Таһирҗан. Син заманыбызның төбенә төшеп айкарлык сүрәтләр иҗат иткәнсең. Бу сүрәтләрең кешеләрнең күзләрен ачарга тиеш, җаннарын кайрып ашарга тиеш. Бомжлар дисең син. Чынлап та бомжлар чыры хәзер. Бомж кешеләр, бомж гаиләләр, бомж авыллар, бистәләр, шәһәрләр, бомж кырлар, басулар. Бомж дәүләтләр, илләр, бомж халыклар. Ягъни без определенного места жительства. Хәсәнчә карт сөйләгәннәрдән Таһир сискәнеп китте. Тагын сәясәт, тагын шау-шу, теләмәгән иде Таһир дөньяның бу ягына кагылырга. Юктыр шул, сәясәттән читтә яшәп булмыйдыр. Хәсәнчә карт сүзләре бер сискәндерерлек, бер уйландырырлык иде шул. Бомж сәясәт, бомж кануннар, бомж мәхәббәт, монысын Таһир әйтте. Ул үзенчә уйлый, булай дип уйлый. Ныклап, бөртекләп уйлап карасаң, туган җиреңне ярату, аны кадерләү үзе сәясәт ул. Ике кеше арасында туган сөю хисләре сәясәт түгелмени? Бер татар егете бер татар кызына шын татарча әйтеп, яратам, сөям сине дип әйтә икән. Бу сәясәтнең дә нинди әле? Иң олысы, иң мәгънәлесе, телсез калган халыклы, илсез калган дәүләтле бомж сәясәт, бомж дөнья, бомж өмет түгел инде. Бергәләп кич буе күргәзмәгә әзерләнделәр. Таһир Сукбайлар циклына Зөһрә сүрәтендә өстәргә булды. Иң алга Зөһрәнең 7 ел элек төшерелгән сүрәтен куйды. Композицияның ахырында бүгенге портреты. Уртага үзәккә Таһирның үз сүрәте. Көлгәндә бер якка шалшаебрак китә торган иреннәрен йырып төшкән зур автопортреты куелачак. Бер атнадан барысы да әзер булды. Таһирның сүрәтләр циклын Казанга алып киттеләр. Автор үзе Түбән Камада калды. Күргәзмә ачылырга бераз вакыт бар. Туган якларында калып, күңел ярларының бер ягыннан икенче ягына бәргәләнгән тынгысыз уй хисләрен тәртипкә китерәсе бар әле аның. Бу уйларның иң күбесе Зөһрә хакында иде. Ничек ул анда? Ни уйлап яши икән? Таһир хакында тагын китеп югалды, юнсез икән диме? Әллә хат язып салырга үзенә? Таһир Казанга барып чыкканчы шушы хат ике арада сукмак булыр иде. Зөһрә кадерлем,
Миңа тагын бераз вакыт бир. Күп калмады инде. Мин ул очрашу көнен күрәм, тоям. Көт, аз гына көт, кадерлем, дияр ул бу хатында. Юк, күп язды инде ул хатларны. Зөһрәгә булай да кыен. Ул бит көтә дә көтә. Көтә дә көтә. Юк, Таһир үзе барырга тиеш. Һич кичекмәстән барырга тиеш. Шулай да күргәзмә ачылырга берничә көн кала, Казанга Хәсәнша карт үзе генә китеп барды. Аңа берничә шәкерт иярде. Җиденче бүлек. Рәссамнар конкурсында җиңеп чыгуы хакында Таһир юлда автобуста барганда ишетте. Кайчандыр шүлмәк бүләк иткән кечкенә транзисторыннан Татарстан хәбәрләрен тыңлап бара иде. Диктор тантаналы тавыш белән игълан итте. Казан шәһәренең үзәк күргәзмәләр залында узган яшь рәссамнар конкурсында Татарстаннан Таһир Сәлмановның сала, кирпеч, шүлмәк, бөке, люмин һәм башкалар дигән портретлар циклы беренче премиягә лаек булды. Якташыбызны шушы олы җиңүе белән котлыйбыз һәм алдагы иҗатында яңадан-яңа казанышлар телибез. Таһир ничек Казанга барып җиткәнен, ничек үзәк күргәзмәләр залында пайда булганын сизми дә калды. Бөтен стеналары сурәтләр белән шыплап тулган заллар умарта оясы кебек мыжлап тора иде. Таһирны беркем дә белми, танымый. Бу яхшы. Ул үзе дә беркемне белми. Шуңа күрә кыенсынмыйча рәхәтләнеп карап йөрергә була. Ләкин монда бик алай җәйлеп, рәхәтләнеп йөрерлек түгел икән шул. Залдан залга күчә-күчә үз эшләре эленгән бүлмәгә барып җиткәнче шактый вакыт узды. Ләкин сала, кирпеч, шүлмәк, бөке, люмин сурәтләре карап торган стенага барыбер якын килә алмады. Бу кадәр кеше арасыннан түргә үтәргә мөмкинлек юк иде. Таһирга баскан урынында топтанып торудан башка чара калмады. Ул янәшәсендәге ике сакал байның сөйләшүенә колак салды. Кем ул Таһир Сәлманов? Дип сорады аларның яшерәге. Белмим шул, колакка кергән исем түгел, тумышы белән Түбән Кама ягыннан икәнен беләм. Чит илдә берәр студиядә укып кайттым икән әллә. Безнең сәнгатьтә өр-яңа юнәлеш бу. Күрәсең шулайдыр, дөньяның шикләре киңәйгән бу сурәтләрдә. Шәхес бар монда. Шәхес вакыт шикләренә сыйша алмый. Монда бер якка да шик юк. Зур сәнгать бу. Яңа сәнгать. Килешәм. Әмма талант ярсулы елга кебек ул. Елгага да ярлар кирәк. Анысы шулай. Бу сәнгатьнең ярлары булса, ул мәхәббәт. Шушы сукбайларның йөзенә кара әле. Күзенә кара. Ниндидер олы хис бар анда. Аның да ниндие. Тормышка, яшәүгә, кешеләргә мәхәббәт. Парадокс. Әмма факт. Менә бу теләнче малайга игътибар ит. Ул аш, ул ялангач, ятим. Аның беркеме дә юк. Әмма ул дөньяны үлеп ярата. Ватан дигәннәре аларны чүплек башына, вакыт елгасының баткак ярына чыгарып ташлаган. Әмма бу кешеләр шушы ватаннарын үз итәләр. Димәк алар чын кешеләр, иманлы затлар. Иманлы кешеләрдә генә ватан хисе, ил тойгысы, халык гаме була. Чынлап та, иманлы дөнья бу. Каргышлы, гарип дөнья. Әмма иманлы да. Әйе шул, кешенең иманы булмаса, аның яхшы тәртибе бернигә тормый. Без буларны буташтырабыз. Кешенең киеменә карыйбыз, тәртибенә карыйбыз. Бу кием астында ниндирәк булуы хакында уйлап та тормыйбыз. Тәртипне уйнап була. Күпме артист йөри менә бу кешеләр арасында. Театрга килгәннәр. Үзләрен күрсәтергә килгәннәр. Ник бер күтәрелеп карасыннар шушы сукбайларга. Заман сурәте менә шушында. Теләгән кеше килсен дә карасын. Күбрәк беләсе иде бу циклның авторы хакында. Кулын кысасы иде. Таһирның күңеле тулды. Аның бу ике кеше янына барып, мин ул Сәлманов Таһир, мин диясе. Бераз мактанып аласы килде. Ләкин Таһир шулай уйлады гына. Ул бер дә мактанчык түгел, хәтта бөтенләй дә мактанчык түгел. Бу шыгрым тулы зал эчендә аңа кыен иде. Һәм ул кешеләргә бәрелә сугыла урамга чыгып китте. Колагына баягы таныш сүзләр ишетелгәләп калды. Кем соң ул Таһир Сәлманов? Кулын кысасы иде.
Хисләр тулышкан күңелен алып, җиләс дөньяга килеп чыккан Таһирны каршы алган урам бу минутта Сабантуй мәйданыннан бер дә ким түгел иде. Нишләр иде икән ул бу Сабантуйда? Әле ярый бер яхшаттан Хәсәнша карт килеп чыкты. Тирә-яктагы халыктан ул аклыгы, сафлыгы белән аерылып тора. Ак чәчләре өстенә киеп алган яшел түбәтәе аның илаһи бер дөньядан килгән булуына ишарәләп тора кебек. Менә шул изге карт татарларда Ак бабай дип йөртелә торган Хода бәндәсе бөтен кешене каратып Таһирны кочаклап алды. Таһирҗан, җиңдек бит. Беләсеңме әле? Беләм, Хәсәнша ага. Котлыйм сине, егеткәй. Беренче уңышың белән котлыйм. Сөендердең картлашны. Инде үлсәм дә үкенмим. Тик мин әле үләргә җыенмыйм. Яшибез әле булай булгач. Хәсәнша ага, ничек булай булды соң? Шул кадәр кеше арасында ышанырга кирәк, Таһирҗан. Рәссамнар күп, ә син берәү генә. Аңлыйсыңмы шуны, юкмы? Син берәү генә. 50 рәссам арасында берәү генә. Тик караны. Ышанмыйм дип иртәгә килми калма. Иртәнге унда котлаулар була. Ишетсен колагың. Бүләге дә бар. $10,000. Тормышыңны рәтләргә җитә ул. Ә хәзер бар, ял ит. Стоп. Кайда тукталдың? Кунар урының бармы? Булмаса иде, урнаштырам. Бар, монда минем дусларым күп. Аларны сез беләсез инде. Портретлары буенча. Хәсәнша карт кесәсеннән берничә чакыру кәгазе чыгарып бирде. Менә, булары дусларың өчен. Килсеннәр, күрсеннәр. Мине дә таныштырырга онытма. Кара аны. Таныштырырмын. Барысы өчен дә рәхмәт сезгә, Хәсәнша ага. Ярар, син рәхмәтеңне әйттең инде. Мин телеграфка киттем, Җиһан әбиең белән сөйләшергә. Сәлам әйтимме? Таһирның җавабын көтеп тә тормыйча, Хәсәнша карт кеше арасына кирип юкта булды. Ул чынлап та бу дөнья кешесе түгел ахры. Аның аягы җиргә тигән кебек тә түгел. Әгәр җирнең үз фәрештәсе булса, ул шулдыр. Кызык һәм кызганыч. Аның сурәтен Таһир бер мәртәбәдә ясап карамаган икән. Әнә әле анда, әле монда яшь рәссамнар җыелышып торалар. Күбесенең йөзен көрәктәй сакал-мыек каплап алган. Таһирга да сакал җибәрергә туры килер микәнни, гомер булмаганны. Булар күргәзмәгә куелган картиналарның авторларыдыр инде. Таһир мондый тормышны белми. Шуңа күрә ул бүген беркем белән дә аралашмады. Кички якта бераз бушый төшкән залларда тәмам туйганчы йөрде дә, урамга чыгып, Мөштәри урамындагы сүтелә торган таш йортка китте. Бу вакытта аның дуслары табын артына җыелган булырга тиешләр. Салы ипи теләдер, кирпеч моңаеп утырадыр, шүлмәк авыз тутырып ашарлык калын телемнәр белән колбаса кисәдер. Бөке вак төяк белән булашадыр, алюмин кибеттән кайтып җитмәгәндер. Эх, шулар белән бергә утырып, өстенә колбаса куелган кара ипи телемнәрен авыз итәргә, аннары газировка белән тамак шылатып җибәрергә сагындырган. Бомж тормышы да сагындырыр икән. Бу вакытта шүлмәк берәр мәзәк сөйлидер, кирпеч һаман шулай моңсудыр, ул гел моңсу. Бүген Таһирны күрүгә елмаеп көлеп җибәрер иде. Аның уңышына сөенер иде. Башкалар да сөенерләр. Бөке генә үзенең серле сүзен әйтеп куяр иде. Нәрсә дияр икән? Ул мөгаен башкалардан өстен булу, башкалардан яхшырак булу дигән сүз түгел әле дияр. Бу аның шапырынма дигән сүзе булыр. Ләкин Мөштәри урамындагы йорт сүтелеп беткән, ә аның урыны җир белән тигезләнгән булып чыкты. Таһир бер барган җиреннән тукталып тормады, кабан буена төшеп китте. Гаилә тулысы белән өйдә иде. Табын артына утырганнар гына. Хәзер аларның шын өстәлләре, шын урындыклары бар икән, шын өйләрдәге кебек. Салы иң олы кеше буларак беренче килеп күреште. Таһирның аркасыннан кагып куйды. Хәлләр ничек, Таһир? Ул Таһир сүзенә аеруча басым ясап әйтте. Шүлмәк Таһирны күрүгә үз телен онытып ук җибәрде бугай. Ну, почта тебя не узнать. Бөке дә, кирпеч тә, люмин дә бик җылы күрештеләр. Люмин күзләрен сөрткәләп алды. Бөке дә үз репертуарында иде. Ул Таһирга күтәрелеп карамыйча гына, кешеләр камил түгел, кешеләр бер-берсенә мөнәсәбәттә генә камил була алалар дип, Таһир белән очрашуның рәсми өлешенә үзенчә нокта куйды. Шаугыр килеп өстәл тирәсенә утырыштылар. Салы аш бүлә башлады. Тәлинкәсендә салы кисәге күреп, Таһир үз алдына елмаеп куйды.
Шүлмәк 2 шешә аракы чыгарды. Таһир да 2 шешә коньяк, әллә күпме закуска алып килгән иде. Шуларны исенә төшереп, ишек төбендә калган дипломатын барып алды. Булай да шыплап тулган киң түгәрәк өстәлгә бу күчтәнәчләр дә кирип бетте. Ну, ничек анда авылда? Сөйләп җибәр дип, Салы иң мөһим сорауны бирде. Шушы сорауны гына көткән кебек, башкалар да ашауларыннан калып Таһирга төбәлделәр. Ничек дип, әнкәй каберендә булдым. Абыйларда, хәзер түбән камада торам, эшлим. Казанга нинди юллар алып килде? Хәтерлисезме, мин сезнең портретларыгызны ясаган идем. Менә шул сурәтләрне Казанга рәссамнар күргәзмәсенә җибәрделәр, конкурска. Ну, шул беренче урынны алганмын. Ого, беренче премия. Ничә сум инде ул? 10 мең. Нинди төстәгесе? Валютада. Да, повезло. Состояние бит бу. Кая куясың бу акчаларны? Белмим әле. Безгә ышан, кая куярга икәнен әйтербез. Ягез әле шаярмагыз. Беләсеңме, син тот та Казанда бер йорт ал. Туктагыз әле, кулга кирмәгән акчаны бүлеп утырмагыз, Аннары мин Казанда яшәргә җыенмыйм да. Зөһрәне кая куясың? Алып китәсеңме? Салыга Шүлмәкнең салулап каядыр кирип китүе ошап бетмәде булса кирәк. Ул Таһирга барысын да үзе җентекләп сөйли башлады. Без бит хәзер Зөһрәдә эшлибез. Ул барыбызны да үз мәктәбенә эшкә алды. Мин завхоз, Бөке вахтада, Люмин слесарь, Кирпеч ташчы, плотник. Шүлмәк кенә ирекле кеше булып йөри әлегә. Тиздән аңа да эш табылачак. Юк, син берни дә уйлама. Без эш сорап бармадык. Зөһрә үзе килде. Сине сорашып килде. Өенә чакырды, эш бирде. Без берничә мәртәбә кунак та булдык аңарда. Ул сине һаман да ярата, Таһир. Ярата һәм көтә почта. Таһир ышанырга да белмәде. Ышанмаска да җөрьәт итә алмады. Дөрес түгелдер бу, шаярталардыр дип уйлады. Аннары шундук бу уеннан кире кайтты. Юктыр, шаяртмыйлардыр. Салы бит ул. Салы шаяртмый. Минем хакта берәр сүз әйттеме? Юк, сорашты гына. Елады. Бик нык елады. Ярата ул сине почта. Бар син аның янына, көтә ул сине, көтә. Барам. Тик бүген түгел. Иртәгә. Бүген сездән кемдер бара. Ничек инде? Иртәгә булачак тантанага шакыру илтергә кирәк. Тагын бер мәртәбә генә булышыгыз, Аңлыйм. Люмин, хәзер үк йөгер. Сиңа үз өлешеңне калдырырбыз. Салының сүзе кире кагыла алмый торган катгый әмер булып яңгырады. Тик бердән-бер көнне безнең изгелек явызлык булып әверелмәсме? Шунда Бөке телгә килде. Кеше изгелек кылганда да, явызлык эшләгәндә дә бер кем күрми дип уйлый. Кеше бер вакытта да ялгыз түгел. Аның янында һәр вакыт Ходай Тәгалә тора. Шуның белән шул, бер юлы барысы да хәл ителде. Ялтырауыклы чакыру билеты тоттырып, Люминны Зөһрә фатирына җибәрделәр. Таһир хакында ялгыш та сүз ышкындырмаска куштылар. Калганнар Люминның өлешен бер як читкә куеп, күчтәнәч коньякка ябырылдылар. Ни хикмәт, бүген беркем дә исермәде. Шүлмәк гадәттәгечә мишәршәләп, моңлы җыр сузып җибәрде. Аннары Салы җырлады. Ахырдан бергә җырладылар. Хәтта Кирпеч тә кушылып җырлады. Бөке кушылмады. Ул бүген айруша уйшан иде, моңсу иде, сагышлы иде. Шуңа күрә аның кинәт кенә искәрмәстән генә бәхет бер вакытта да ялыктырмый дип әйтеп куюын беркем дә аңлап җиткермәде. Аңлап бетермәсә дә, Таһир күңеленең кайсыдыр җире белән тойды. Бу сүз иң беренче чиратта аңа атап әйтелгән иде. Ул бүген бик бәхетле, сизеп тора. Олы бәхетенең башы гына әле бу. Табылдык хатлар җыючы почтадан бөтен дөньяга билгеле рәссам Таһирҗан Сәлмановка әверелү вакыты. 7 ел элек югалткан Зөһрәсен тапкан көне. Бу бәхетле тарих әнә шул табылдык хатлардан башланды да инде. Хәзер кайда икән аның хатлар коллекциясе? Ул бит аларны шушында калдырып торган иде. Исәнме алар? Әллә Таһир авызын ачуга ук Шүлмәк эчке бүлмәләренең берсенә йөгереп кирип тә китте. Шунда ук кулына бер олы кап тотып килеп тә чыкты.
Менә әзи синең хатларың. Берсен дә югалтмадык, бертөкләп сакладык. Все же, сәер кеше син почта. Нигә инде сиңа бу хатлар? Белмим, үзем дә белмим. Тик алар кадерле миңа. Иң кыен чакта мин шуларны укып юандым. Андагы тарихлардан гыйбрәт алдым. Бу хатлар минем кешелегемне саклап калырга булыштылар. Ышанам әзи, сүзнең кеше зураның. Таһир һәр хатны тотып карап, ниндидер кадерле әйберен иркәләгән кебек, аларны сөеп, сыйпап чыкты. Ә булары ачылмаган хатлар. 5 хат, 5 язмыш. Кешеләргә ашарга теләмәгән, укырга, белергә теләмәгән 5 тарих. Үзе дә сизмәстән Таһир хатларның берсен ачып укый башлады. Гүя бу үзе түгел, ниндидер көч, тылсым аның кулыннан йөртә, аның күзләреннән карый, хәтта бөтен зиһенен, аңын биләп ала. Исәнме, Гөләндәм сеңлем? Сиңа күптин күп, шуктин шук сәламнәр кушып хат язучы Мәйсәрә апаң дип белерсең. Күптин күп сәламнәр шулай ук барча туганнардан, таныш белештән, авылдашлардан. Син исәнме, саумы? Белмим. Киттең дә югалдың. Адресың алышынган дип тә әйтәләр. Барыбер хат язарга булдым. Син алып укымасаң да, Ходай Тәгалә күрә ул, белә ул. Шаһитем ул булыр. Ярдәменнән ташламас иншалла. Гөләндәм сеңлем, мин гомрем буе ялгыз яшәдем. Мәхәббәтемне югалткач, бер ирнең йөзенә дә күтәрелеп карамадым. Хәзер яшем улыгайды. Янымда таянышым юклык көннән-көн ныграк сиздерә. Менә шул. Сездә бит төрле танышу урыннары бар. Бер әйбәт кенә татар абзые килеп чыкса, таныштыр әле сеңлем. Мин үзем дә дуга белән сөйләшәм. Намаз иясе булып йөрим. Бу ягында искә ал. Иң мөһиме, әйбәт кеше булсын. Мин аны хөрмәтләп, кадерләп яшәтер идем. Гөләндәм сеңлем, беренче мәртәбә күңелемне ачтым, сиремне бүлештем. Көлмә, яме? Аңла карт апаңның ятим йөрәген. Ялгызлык нык ялкытты. Шуңа да язам. Хәерлегә булсын. Барысы өчен дә рәхмәт, изге теләкләр белән апаң Мәйсәрә. Таһир хатны кычкырып укып чыкты. Бүлмәдә тынлык урнашты. Һәр кемнең үз уе, үз фикере. Кая әле китер әле монда ул хатны? Адресы бармы? Салык кыюгына үрелеп, Таһир кулындагы хатны тартып алды. Үз алдына укый башлады. Таһир икенче конвертны ачты. Сукбайлар өстәл тирәсенә якынрак йылышып утырдылар. Алар тагын бер язмышның, бу язмышка ияреп, тагын бер мөгъҗизаның дөньяга тууын көтәләр иде булса кирәк. Дамир балам, сагынычлы сәламнәр белән хат язучы әниең дип белерсең. Хатыңны алдым, әмма ул мине куандырмады. Син әтисез яшәү кыен дип язгансың. Әтиең син туганчы ук ташлап китте дигәнне колагыңа да элмисең. Һаман башка әти табарга иде. Әйбәт абилар, безнең кебек үк ялгыз кешеләр күп бит дип язасың. Анысы шулай. Ләкин мин татар хатыны. Таныш түгел ир-атка минем тормыш юлдашым бул, ирем бул дип ничек күзләремне күтәреп әйтим. Ә якын танышлар арасында юнле кеше чырамады. Ачуланма, битерләмә балам. Язмышыма язса, яңа әтиеңдә булыр әле. Бардыр ул, кайдадыр йөридер. Ул да бәхетен эзлидер. Ә син интернатыңда әйбәт яшә, тәрбиячеләрне тыңла, укуыңда тырыш, хат язып тор, яратып, сөеп, үбеп, әниең Мәйсәрә. Каян бу хат? Шүлмәк аяк үрә басты. Чистайдан. Бир әле миңа. Әнигә? Мин бер малайны гына аякка бастыра алмаммыни? Малай янына кызы да булачак әле. Мөгъҗиза дәвам итте. Өченче хатта да ялгыз, ятим язмыш бар иде. Бөтен гомерен балалар укытуга багышлаган, соңыннан диссертация язып, фәнни институтка күчкән бер ханым үзенең элекке иренә хат яза. Мин сине бик яраттым. Гомерем кебек күрдем. Ә син миңа фәнгә шукынган мондый сәер хатын кирәк түгел, дип китеп бардың. Сиңа бер кем дә карамаячак дип түбәнсеттең. Ә мин әйтәм, караячак. Үзем кебек үк сәер бер жан килеп чыгачак әле каршыма. Аңлаячак ул мине һәм яратачак. Бу хатымны шуның өчен генә язам. Син мине мәңгелеккә югалттың дип әйтү өчен генә. Мәйсәрә. Сорамаса да Таһир бу хатны бөкегә тоттырды. Бөке карышмыйча алды, әмма салы белән шүлмәк кебек тиз генә укырга ябышмады. Күзләрен өй артындагы, хәтта ерак уфыклар артындагы бер ноктага төбәп, үзе генә белгән уйларын уйлый иде ул. Күрәсең, күңелендә
ұшы-ұшқа ялганып бер-берсенә бирегеп бетмәгән моңнар, сагышлар, гамле хатирәләр шактый калган булгандыр. 4нче хатны күңелне авырттырмыйча уку мөмкин түгел иде. Анысын да Мәйсәрә исемле хатын яза. Бу хат бүтән хатлардан айырмалы буларак язылып та салынмыйча калган булып чыкты. Адресаты да юк. Биектау авылында яшәүче бу хатынның хәлен аңларга була. Ул 4 иргә чыгып караган, әмма берсеннән дә рәхәт күрмәгән. Һәр берсеннән берәр бала калган. Аңардан туганнары, якыннары йөз чиергән. Япа ялгыз калган Мәйсәрә эшүгә сабышкан. Тормышның төбенә төшеп җитә язган. Балаларын төрле интернатларга таратып бетергәннәр. Кешеләр дип яза ул. Арагызда мине аңлардай берәр жан бәгыр юкмы? Йорт җирем бар, уңган кулым бар. Шундый кеше чыкса, тормышымны җайга салу өчен, балаларымны кайтару өчен бөтен көчемне куяр идем. Мин Биектауда яшим. Тегүче Мәйсәрә дип сорасагыз, юлны күрсәтерләр. Хат укылып беткәч, берастын калып тордылар. Аннары барысы бер юлы кирпичкә күтәрелеп карадылар. Кирпич кыйынсынып китте, әмма сер бирмәде. Дәшмин итми генә Таһир кулындагы хатны үрелеп алды. 5нче хат иң кызыгы иде. Таһир аны көлә-көлә укыды. Ул укып бетергәндә генә Люмин кайтып керде. Исәнмесез, хөрмәтле ва гыйззәтле Галим абый Әсәнов. Шагыйрь абый, мин сезне матур шигырьләрегез буенча беләм. Сез мине белмисез. Мин бит бик еракта яшим, Агыйдел буендагы бер авылда. Ләкин минем Казанда яшисем килә. Мин дә шигырьләр язам. Шагыйрь булу иң олы хыялым. Тик Казанда минем бер танышым да юк. Ялгыз йөрүче берәр Урал егете күренмиме шунда? Таныштырыгыз әле зинһар. Хат алышыр идек, аннары очрашыр идек. Ул мине Казанга чакырыр иде. Тик нечкә күңелле, матур җанлы кеше булсын ул. Монда хәзер бөтен егетләр дә аракыга бирелделәр. Яшермим, берсенә кияүгә дә чыгып карадым. Ул минем бөтен шигырьләремне утка якты. Мин аннан киттем. Әбием белән генә яшим. Таба әле миңа Галим абый бер егет. Ләкин безнең як татары булсын, мине бу якларда туган кеше генә аңлар кебек. Алдан ук рәхмәт әйтеп, Мәйсәрә дигән кыз. Люмингә хат нык тәэсир итте. Ул үз күз яшьләрен күрсәтмәс өчен арты белән үк борылып утырды. Хатын кат-кат укып чыкты. Аннары пөхтәләп бүкләде дә кире конвертка салып куйнына яшерде. 8нче бүлек. Иртән иртүк тордылар. Соңга калыбрак ятылса да, көр күренәләр, кәйфләре яхшы. Колонкадан кертелгән салкын суда шаярыша юынып алдылар. Якын тирәдә бөтен йортлар сүтелеп беткән. Шуңа күрә кеше мазардан кыйынсынып торасы юк. Юынып, тән язып алгач, шәрә аркаларын иртәнге кояшка куеп тизелеп утырдылар. Салы ашарга җайлап йөри. Шүлмәк Салы юклыктан файдаланып, әңгәмәнең дилбегәсен үзенә алмакчы. Ну, Люмин, сөйләп җибәр, ничек каршы алды сине Зөһрә? Әйбәт каршы алды, чәй эчәргә чакырды, утырмадым. Почта хакында әйтеп җибәрмен дип курыктым. Әйтсәң соң, әйбәт кенә булыр иде. Әйтергә кушмады бит. Чакыруның кемнән булуын сорамадымы соң? Сорады, интектереп бетерде. Бер әйбәт кеше бирде дидем. Ышандымы? Ышанды да, ышанмады да. Ул нәрсәдер сизенде минемчә, ләкин кабатлап сорамады. Кәйфе ничек иде, кәйфе? Ничек дип, моңсу почта хакында сорашты, килмәдеме ди. Шын менән, нидер сизенә ул. Шуңа да тизрәк чыгып качтым. Салы ашарга чакырды. Кичәге сыйдан калган ризык тәгамнәрне шундук юк иттеләр. Өстәл ялт итеп калды. Аракыга кагылмадылар. Тантана башланырга берәр сәгатьләп вакыт бар иде әле. Һәр берсе юынып, кырынып, иң яхшы киемнәрен киеп куйдылар. Барыбер әллә ни үзгәрмәделәр. Әмма йөзләрендәге, күзләрендәге шатлык нуры, күңелләрендәге бәйрәм тантанасы бу урам сукбайларында танымаслык итеп яшәрткән иде. Таһир да җентекләп әзерләнде, хәтта шүлмәктән күрмәк шалбарына кадәр кызган таба белән үтүкләп куйды. Урамга чыгар алдыннан дусларына затлы чакырулар таратты. Кузгалдылар. Ишекне бикләп алдылар. Бөке әйтеп куйды. Өй ишегеңне бикләп йөрсәң дә, күңел ишегең биксез булсын. Ләкин барыбер вакыт күп иде әле. Юл уңайыннан мәчеткә кереп, Таһирның алдагы уңышлары өчен хәер биреп, дуга укытып чыгарга булдылар. Мәчеттә кеше аз, якын тирәдә хәзрәтләр күренми. Бердән-бер хәзрәт каршында ниндидер кеше тора. Ләкин ул бердә мөселман әһленә охшамаган. Сөйләшүе дә, кыяфәте дә урысча.
Хәзрәт сорый: «Вы кто?» «Иван». «Как? Иван Иванович Иванов. Русский, значит?» «Да, русский». «Мусульман, что ли?» «Нет, христианин». «Что хотите?» «Я хочу дать деньги вашей мечети, чтобы вы читали молитву во благо моих близких». «А почему в церковь не идешь?» «Я туда хожу молиться, но деньги оставляю вам, потому что точно знаю, они до вашего Аллаха обязательно дойдут. Прочтите, пожалуйста, какую-нибудь хорошую молитву. Вот вам деньги». «Вы от чистого сердца спрашиваете?» «Да. До этого ваш Аллах еще не подводил. Я ему очень благодарен». «Хорошо, слушай. Руку держи вот так, на всякий случай». Хәзрәт иренмичә бер сүзендә төшереп калдырмыйча, әллә күпме дуга укыды. Башта татарча, аннары урысча теләкләр теләде. Йөзен сыпырып куйгач, урыс Иванның аркасыннан сөйгәндәй итте. «Все будет ладно, хороший человек. А сейчас иди домой. Если душа скажет, приходи». Урыс кешесе чыгып киткәч, Таһирлар да хәзрәт каршысына килеп бастылар. Шүлмәк һәр вакыттагыча түземсез иде. Алар алдында әле генә булган сәер күренеш хакында сорамыйча булдыра алмады. «Дөрес эшме бу, хәзрәт?» «Дөрес, ник дөрес булмасын? Бөтен нәрсә дә Ходай Тәгалә ихтыярында. Ул гына барысында күреп белеп тора. Бу бәндәнең күңел төбендә яктырта аның илаһи нуры. Анда ни барын бер Ходай гына белә. Күзләрендә ихласлык бар бу адәм затының. Ә инде урыс булуыннан шикләнсәгез, китапта әйтелгән, хак исламда бер генә милләт, мөселман өммәте генә бар диелгән». Салы сүз алып, хәзрәттән Таһирның уңышлары өчен дуга укуны үтенде. Хәйр бирде. Шулык теләкләрне Шүлмәк, Кирпеш, Бөке, Люминда кабатлап әйтеп чыктылар. Алар да хәйр бирделәр. Хәзрәт барысын да аңлады. Ул Таһирның исем-атын төпченеп белеште дә, моңлы тавыш белән күңелләрнең иң ерак пышмакларын айкый-айкый дуга укый башлады. Таһирның йөрәге җилкенеп, тәне шымырдап торды. Иман дигән әйбер шушы икән, бар икән ул. Әнә, бөтен җирне калтырата, жан рухны дәртләндереп, үсендереп йөри. Яшәүгә, киләчәккә өмет бирә. Инде эш бетте дигәндә китәргә җыенганда гына Таһир хәзрәткә табан кискен генә борылды да: «Минем дусларыма багышлап та дуга укыгыз әле. Аларның иминлеге, бәхете, мөхәббәте өчен укыгыз». Хәзрәт сабыр һәм игелекле иде. Ул мөлаем, нурлы йөзе белән Таһирның дусларына берәм-берәм карап чыкты. Аннары исем атларын сораша башлады. Бу хәлгә беркем дә әзер түгел иде. Үзләренең чын исемнәрен онытмасалар да, бу урам сукбайлары элеккеге тормышлары белән бәйле бөтен нәрсәне дә мәңгелеккә хәтер төпкеленә салып, аны авыр моң ташы белән бастырып куйганнар иде ахыры. «Сез кем? Атагызның исеме?» «Мин Салы». «Мөселманча исемең нинди? Мулла кушкан атың?» «Мөхәммәд Гайса улы булам мин». Сезнең исем?» «Шүлмәк». Ягъни мәсәлән, Дамир Сиражи улы. Мин Бөке. Мөселманча исемем Байгылды Нажарбай улы. Люмин Равил Илдар улы. Субханалла. Барыгыз да мөселманнар икән. Дугалар беләсезме? Беләбез, бераз намазда укыйбыз. Хәзрәт ачуланмасагыз, без бомжлар, шын дөресе шул. Менә Таһирдан башкалар. Бомжлар да мөселман була ала бит, хәзрәт. Дөресме бу? Без бит мөселманнар. Сез бомжлар түгел, туганнар, ялгышасыз. Сез бит Ходай Тәгалә яраткан олы бер өйдә яшисез. Иманыгыз бар икән, сезнең иманыгыз шул нигезегез, өйегез була инде. Хәзрәт иренмичә тәфсилләп тагын дугалар укыды. Бу дугаларны каршында басып торган мөселманнарның һәр берсенә багышлап, теләкләр теләп чыкты. Юлда сөйләшмәделәр. Һәркем үз эшенә бикләнеп, үз дөньясы белән яши иде. Аларның эчке дөньяларына алып керә торган ишекләре кайрып ташланган да, үзләре исә шын исемнәре белән илаһи изге дугага, Ходай Тәгалә ихтыярына барып ялганганнар имеш. Шуны тыю, белү Таһирга рәхәтлек бирә. Ул үзенең дуслары өчен күңеленнән сөйнеп бара иде. Рәссамнар йөртә аларны моңсу каршы алды. Иртәрәк килгәннәр икән. Шулай да бу җиңүченең үзе була дип ышандыргач, ишек төбендә сакта торучы егет аларны үткәреп җибәрде. Ичмасам, заллар буш чакта иркенләп карап калдылар. Салы үз портреты каршында озак кына тукталып торды. Разый булып баш кагып куйды. Кирпештә үзен ышатты. Шүлмәккә киресенчә үз сүрәте ошамады.
Үзен стенада күргәч, Люминнең күзләре яшьләнде. Бөке исә, бәхет аз гына булса да, һәр кешедә бар. Хәтта бәхетсез кешеләрдә дә, дип үтә дә мәгънәле сүз әйтеп куйды. Күргәзмә залларына халык тула башлаганда, Таһирлар эчке залларының берсендә төрек рәссамының картиналарын карап йөриләр иде. Ишек ягыннан ишетелгән халык тавышына борылып караулары булды. Шул килеш авызларын ачып баскан урыннарында катып калдылар. Түрдәге зал уртасында Таһир эшләре эленгән стенага текәлеп, ялгыз гына бер хатын басып тора. Шундый таныш хатын, Зөһрә. Аны шундук таныдылар. Барысы да дәррәү Таһирга табан борылдылар. Инде хәзер нишлисең димәкчеләр бугай. Таһир исә Зөһрәдән күзен дә алмый. Үз Зөһрәсен ул шундук таныды. Япь-яшь, чибәр, мөлаем, мәхәббәтле, бәхетле. Әмма бераз куркынган йөзе аны бу серле дөнья белән бөтенләй үк бәйләп бетерә алмый бугай. Ул бу серле мөгъҗизага шын барлыктан күчкән төшкә, әкияткә һич кенә дә ышанып бетә алмый ахры. Ышаныр да иде, әмма мөгъҗиза дәвамлы булып чыкты. Зөһрә шушы гаҗәеп якты затлы залда үзенең шын язмышына, гомерлек сөйгәне булып әверелгән Таһирына тап булды. Зөһрә тиз генә күрмәде әле аны. Стенадагы сүрәтләргә карап торган килеш, эчке бүлмәләрнең берсеннән кемнеңдер утлы карашын тоеп, шул якка борылып карады. Алар күңелләрендә кайнаган хис дулкыннарын җыеп ала алмыйча, бераз карашып тордылар. Аннары ниндидер илаһи бер белән бер юлы кузгалып, бер-берсенә таба килә башладылар. Шул ук илаһи дулкын аларны бәхетле очрашу мизгеленә китереп җиткергәндә, олы залдагы микрофон тавышы конкурс нәтиҗәләренә багышланган тантананың башлануын хәбәр итәргә керешкән иде. Таһир белән Зөһрә бу мәлдә үз күңелләрен генә тыңлыйлар, үз йөрәкләрен генә ишетәләр иде. Алар күптән күрешмәгәннәр, бер-берсен üzülеп сагынышканнар. Шуңа күрә Ходай Тәгалә бүләк иткән бу бәхетле мизгелдә алар өчен шушы бәхетле мизгелдән башка бер нәрсә дә юк иде. Алар иң ихлас изге теләкләренә ирештеләр. Шуңа күрә бер-берсенең күзенә туры карый алалар. Таһир Зөһрәсе каршына бомж, сукбай булып түгел, түбәнчелеккә төшмичә, горур җанлы, олы йөрәге белән килсә, Зөһрә исә Таһиры янына саф мәхәббәтен саклап, үзенең сабырлыгы, түземлеге һәм тугрылыгы өчен күңел күтәренкелеге кичереп килде. Шуңа күрә алар бер-берсеннән кыенсынмыйча, оялмыйча, олы бөтен зал уртасында килеп кочаклаштылар, аннары бер-берсенә кадер хөрмәт күрсәтеп, тыйнак кына сыйынышып тордылар. Шунда ук фәрештәләр кебек тын алырга да куркып, Салы, кирпеч, шүлмәк, бөке, Люмин торалар. Таһир, почта. Зөһрә, кичер мине. Сөйләшмәделәр. Шушы берничә сүз аларның бөтен сагышын, газабын, шатлыгын, бәхетен, кыскасы бөтен язмышларын үзенә сыйдырган иде. Микрофон Таһирның исем-фамилиясын кычкыра башлаганда, Салы сак кына аның кулбашына кагылды. Бар, сине чакыралар. Барысы да алда. Кычаклашырсыз да, көлешерсез, елашырсыз да. Олы бөтен гомер алда. Хәзер бар, Таһир, сине анда көтәләр. Таһир Зөһрәсеннән аерылышасы килмичә генә аерылып, халык арасына кирип юк булды. Зөһрәне култыклаган Салы аның артыннан иярде. Калганнар да халык төркеменә таба кузгалдылар. Шул ук вакыт халык ягыннан ике кеше аерылып чыкты да каршыларына килә башлады. Зөһрә аларның берсен шундук танып алды. Ул кайчандыр бергәләп ЗАГСка гариза биреп йөргән юрист Таһир иде. Исәнме, Зөһрә? Шын күңелдән котлыйм дип елмаеп килеп күреште ул. Рәхмәт, Таһир. Таныш бул, минем хатыным Зөһрә. Зөһрә? Әйе, һәр Таһирның үз Зөһрәсе булырга тиеш дидең бит. Эзли торгач, мин дә таптым Зөһрәмне. Исәнмесез? Исәнмесез? Шул вакыт тагын берәү халык төркеменнән аерылды. Ул да бу якка таба килә башлады. Аны танып бетерә алмадылар, әмма күренеп тора, ак сакаллы, ак чәчле бу карт аларны таный, белә. Исәнме, саумы, Зөһрә кызым?
Бик исән, кем абзый? Мин ни? Хәсәншә карт булам. Таһирның остазы мин, укытучысы. Ә менә син Салы, син Шүлмәк, син Кирпеш, син Бөке, син Люмин. Каян беләмме? Таһир ясаган сүрәтләрдән беләм. Зөһрә, мин сине дә беренче мәртәбә шул сүрәтләр буенча күрдем. Рәхмәт сиңа, кызым. Үзеңнең мәхәббәтең белән, гомерең белән тормышка кайтардың син безнең Таһирны. Сезгә дә рәхмәт, туганнар. Сездән дә өлеш күп булгандыр. Иң мөһиме, сез аның игелекле, ихлас һәм моңлы җанын саклап кала алгансыз. Рәхмәт сезгә, балакайлар. Бердәм кузгалып, тантана уза торган залга керделәр. Алар кергән чакта гына Таһирга алтын хәрефләр белән язылган дипломнар һәм зәңгәр каймалы олы конверт тапшырдылар. Арттарак торган Шүлмәк почтага хат бирделәр дип шаяртмакчы булган иде, Салы аның шабуыннан тартты. Вак-төяк бүләкләр дә күп җыелды, ләкин Таһир үзе һаман телсез калып тора. Ул халык арасыннан үзенә төбәлгән Зөһрәдән күз карашын ала алмый. Кемдер этеп төртеп диярлек микрофон алдына чыгаргач кына үзенең кайда икәнен исенә төшерде бугай. Рәхмәт, дип кыюсыз гына башлап китте ул сүзен. Шушы рәхмәт белән бетерергә дә уйлаган иде, ләкин бер почмакта тыйнак кына басып торучы Хәсәншә картны күреп калды. Шунда ук кыюланып китте. Сынын турайтты, тавышы да көрәеп, ышанычлырак чыга башлады. Рәхмәтемнең иң зурысын менә шушы кичкенә, әмма олы кешегә, остазыма, укытучыма әйтәсем килә. Кил әле монда, Хәсәншә ага. Күрсеннәр үзеңне. Үз яныма менә шушы шибәр Мөләйим ханымны да чакырам. Ул бүген минем янәшәмдә булырга тиеш. Аның исеме Зөһрә. Һәр Таһирның үз Зөһрәсе булырга тиеш, шулаймы? Ул минем Зөһрәм була инде. Рәхмәт, Зөһрә. Син мине гомерем буе мәхәббәтең белән саклап килдең. Яшәүгә дәртләндердең. Ә образың мине рәссам итте. Рәхмәт. Кочагындагы чәчәк бәйләмнәрен Зөһрәгә тапшырганда, Таһир аның кулындагы таныш беләзекне шәйләп калды. Шүлмәк эше бу дип уйлады ул. Дусларына күтәрелеп карады. Әнә алар бер читтәрәк кыюсыз гына басып торалар. Юк әле, сүзем моның белән генә бетмәде әле. Гафу итәрсез. Мин шушы түргә үземнең дусларымны да чакырырга телим. Сез аларны беләсез дә инде. Картиналардагы сүрәтләре буенча беләсез. Алар үз гомерләрендә авыр сынаулар кичергәннәр, кыен хәлләрдә калганнар, якыннарын, гаиләләрен, йортларын, хәтта исемнәрен дә югалтканнар. Әмма кеше дигән иң төп исем атларыннан ваз кичмәгәннәр. Кешелек сыйфатларын югалтмаганнар. Минем монда басып торуымда шушы дусларымның да өлеше зур. Бүген сез мактап телгә алган сүрәтләрдә аларның да йөзләре, күзләре, күңелләре чагыла. Тагын бер карагыз әле ул сүрәтләргә. Кем аларны бәхетсез дип әйтә ала? Бәхетле булырга шушы үксез җаннардан өйрәнергә кирәк безгә. Мин аларны аңлыйм. Мин аларны яратам. Мин сезне яратам, дусларым. Туганнар, тирә-юнебездәге адәм балаларына игътибарлырак, миһербанлырак булырга иде безгә. Урамда ишеп туңып, аш ялангач йөргән сукбайларны каргап сүгеп яки төрткәләп типкәләп китәргә дә мөмкин әлбәттә. Ләкин Ходай Тәгалә күктә яшәсә дә, аның кеше җирдә. Адәм баласы да шул җир туфрагыннан яратылган бит. Тәңре барсын да күрә, изгелекне савапка ала, явызлык өчен җәзасын бирә. Шуны онытмаска иде, дусларым. Ходай Тәгалә шаһид булсын. Сез шаһид булыгыз. Мин бу акчаны урам сукбайларын җыеп яшәтерлек йорт салу өчен бирәм. Фатир ачкычын дусларымның кулына тоттырам. Ул аларга кирәгрәк. Шулаймы, Зөһрә? Барысы өчен дә рәхмәт. Бүген мин иң бәхетле минутларымны кичерәм. Бүген мин кабаттан халкымны, илемне һәм мәхәббәтемне таптым. Менә күпме яңа дуслар таптым. Рәхмәт. Алкышлар астында Таһирны, Таһир белән бергә Зөһрәне чәчәккә күмделәр. Салы үз кулына килеп кергән фатир ачкычын чынмы бу дигән кебек меңенче кат әйләндереп карап булаша. Кирпеш, Шүлмәк, Люмин, Хәсәншә карт белән ниндидер җанлы әңгәмә кырып җибәргәннәр.
bir читтә ялгызы басып торган бөкенең үз фәлсәфәсе. Ул бөтен нәрсә дә хакыйкатьтән килә һәм хакыйкатькә китә. Бәхет ялындырып килә, әмма бер килсә, һич китәргә теләми дип, Таһир белән Зөһрә тарихына үзенчә нокта куя. Алмаз Гәрәев укыды.